Әти, формаларны бир әле. Мә. Әти, маркер бир әле. Бу кирәк. Я бу маркер белән рәшәткә ясыйм. Карагыз, нинди матур рәшәткә. Әти, кара рәсем бозылды. Башканы яса, кызым. О, ракета ясыйм. Ой, әти, ул тагын бозылды. О, ромашка ясыйм. Кызым, ромашка түгел, ә ак чәчәк. Ой, йөрәтә дә йөрәтә шушы. Ярар, ярар, әти. Әти, булмый бу. Әйдә минем белән рәсем ясарга. Мин торасам. Яңадан ясыйм әле. Кояш. Бүген бигрәк ачуымны китерәсез сез минем. Сәлам, Р хәрефе. Нәрсә булды? Әти, нәрсә бу? Кызым, бу Р хәрефе. Аңа бүген әллә нәрсә булган. Исәнләшмәде дә, сәлам дә бирмәде. Исәнмесез, мин Зөбәйдә, яшь рәссам. Ә мин аның әтисе, Алмаз. Р хәрефе. Нәрсә булды сиңа? Әйдә бергә уйныйк. Р р хәрефеннән сүзләр әйтик. Ракета. Рәссам. Рәшәткә. Рәшәткә. Рәсем. Әти, нигә ханым шулай усал? Белмим бит. Мин дә белмим. Сез бик мөһим сүзләрне оныттыгыз. Рәхмәт сүзен оныттыгыз. Рәхмәт? А ни өчен рәхмәт? Әтиең сиңа акбурларны алып бирде. Ә син аңа рәхмәт тә әйтмәдең. Ә мин бик озак көттем. Ә син барыбер әйтмәдең. Онытканмын. Әтием, рәхмәт. Зур үс, кызым. Бәхетле бул. Ә Р хәрефе чыннан да бик дөрес әйтте. Без мөһим сүзләрне онытканбыз. Шуларның берсе ул Нинди сүз? Рә. Рә. Эх. Эх. Мә. Мәт. Дөрес. Кешеләр Рәхмәт. Рәхмәт. Кешеләр белән күрешкәндә иң беренче нәрсә әйтәбез без? Исәнмесез. Кунакка килгәч безне нәрсә дип каршы алалар? Ничек итеп? Рәхим итегез. Дөрес. Син бүген кем идең? Яшь рәссам идең. Сиңа яшь рәссам булганың өчен рәхмәт. Кызым, әле тагы бер мөһим сүз бар. Аны берәр нәрсә эшләргә кирәк булганда кулланалар. Ул Рөхсәт. Әйе, бу р хәрефенә башланган чыгарылышны тәмамларга рөхсәтме? Әйе. Рөхсәт, димәк. Дуслар, безгә лайклар куегыз, рәхмәтле булыгыз һәм рөхсәт сорарга онытмагыз.